Казанда 3-нче үз телем конкурсына гаризалар кабул итү башланды. Аның нәтиҗәләре буенча татар телен өйрәнүгә багышланган иң яхшы проектлар билгеләнә. Бу турыда актуаль әңгәмә сәхифәсендә Казан шәһәре башкарма комитетының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге җитәкчесе Айсылу Лерон сөйләр. Аның белән Ания Гайбадуллина сөйләшә. Исәнмесез, Айсылу? Хәерле көннәр. Үз телем конкурсы быел старт алды. Узган елда ничек узды ул? Нинди кызыклы проектлар булды? Үз телем конкурсы битендә аның максаты татар телен, татар мәдәниятен популярлаштыру, үстерү һәм шушы максат ниятеннән бик күп проектлар килде безнең бәйгегә булдыр. Һәм 8 җиңүче булды. Алар арасында китаплар бар. Мәсәлән, татарча комикслар җыентыгы яшүсмерләр һәм өлкәннәр өчен, балалар өчен акча иленә сәяхәт дигән финанс грамоталыкка өйрәтүче китап, Нәҗип дигән Нәҗип хикәясенә нигезләнгән китап. Шулай ук татар сүзләрен кабатлау системасы бу мобиль телефоннар өчен һәм компьютерда өйрәнү мөмкинлеге өчен булдырылган шундый проект. Шулай ук Зәкәрия этнофолк төркеме үзенең музыкаль альбомын чыгарды безнең бәйгедә катнашып. Анда инде 8 җыр кирде татар этник төркемнәренең шул җыелган, әле бер кайда яңгырамаган эксклюзив җырлар дип әйтергә кирәк. Һәм тагын монда катнашучылар арасында Казан урамнары открыткалары дигән менә шундый проектта тормышка ашырылды. Кыскасы шундый төрле юнәлештәге кызыклы проектлар дөнья күрде һәм алар үзләренең проектларын инде презентацияләделәр. Һәм инде без яңа сулыш белән шушы яңа конкурска старт бирдек һәм 30 июньгә хәтле хәзер инде гаризалар кабул итәбез. Монда инде төрле юнәлештәге проектларны кабул итәбез, идеяларны беренче чиратта бу инде мәгариф ягыннан да, күңел ачу ягыннан да булырга мөмкин. Монда IT проектлар да кабул ителә. Кайсы бер саларның берләштерә бу юнәлешләрне һәм берничә проект тәкъдим итү мөмкинлеге дә бар. Катнашучыларга килгәндә, монда безнең Казанда яшәүче 5-нче сыйныфтан алып 35 яшькә хәтле яшьләр катнаша ала. Монда индивидуаль катнашу мөмкинлеге дә бар. Шулай ук төркемләп тә 5 кешегә хәтле кеше катнашса инде без кабул итәбез әлеге гаризаларны. Катнашучыларга килгәндә идеяләре ниндирәк, нинди тенденцияләр сизелә? Нәрсә белән кызыксыналар бүгенге яшьләр? Нәрсә кызыклы дип әйтергә була? Безнең мәсәлән беренче ике бәйгедә инде китаплар шактый күп булды. Бәлки хәзер ниндидер яңа форматлар эзләрләр безнең катнашучыларыбыз, чөнки менә замана белән бергә атларга кирәк, һәм монда әле яшьләрнең үзләренә нәрсә кызык, шушы алымнарны кулланып тәкъдим итсәләр, алар идеяларын бик шәп булыр иде. Нинди мәгълүмат җиткерәбез инде без хәзер? Кая кереп, нинди беренче чиратта үзтелем.ру сайтына керергә кирәк, чөнки бөтен мәгълүмат шунда. Нигезләмәдә, гариза бирү мөмкинлеге дә. Һәм инде монда нәрсә дип әйтер идем мин, безнең вакыт бар 30 июньгә хәтле шулай бит. Ләкин артык сузмыйча, барбер тәкъдимнәрне бирә-бирә, монда кат-кат юлларга да була гаризаны. Шуңа күрә дөрес санап, уйланып, бергәләп проектларыгызны җибәрсәгез, бик яхшы булачак. Рәхмәт, Айсылу, уңышлы булсын эшләрегез.